Иман китермен бер Аллаһ Таган, булган нәрсәләрне тотучы дип, күкне һәм җирне барысында да, күренә туктаган һәм күренә тотырга ятучы, һәм бер Ходай Гайса Мәсихкә Алла улы дип, бердән-бер туган бар гашыйклар элек атадан туган дип, яктыдан якты чын Алладан чын Алла дип, туган яртыларга түгел, асыл Ата белән бер, барысы да аның аркылы булган дип, без кешеләр өчен һәм безне коткарыр өчен күктән ингән дип, изге рух һәм Мәрьям кыздан тәнләнгән һәм кеше булган дип, Понтий Пилат вакытында безнең өчен көчкә кадыклаган һәм газап чиклән һәм күмелгән дип, һәм өчен күңелдән изге язма буенча терелеп торган дип, һәм күкне күтәрелгән һәм Атаның яз уң ягыннан утырган дип, тереләрне һәм үләрне хөкем иртәгә алтынып белгән тагы, килсә патшалыкка һич тә бетсә түгел дип, һәм изге рухка тере итүче Ходай дип, Атадан чыга торган, Ата һәм ул белән дин табынулы һәм тиң данлы пәйгамбәрләр аркылы ул сөйгәннәр дип, бердән-бер изге католик һәм расуллык җыенына чумдыру бер дип, гөнаһларны кичтерә дип, икрар итәмен, үлтергән, терелеп торгач, һәм килер дөньяның тормышы көтәмен. Амин.